Хөкүмәт карарларының һөҗүмчеләре республикала гына түгел, башкортлар күпләп яшәгән сит төбәкләрдә дә күренә башланы. Свердловск өлкәһенең Каменск-Уральский каласында милли мәдәниятләр үзәге Башкортстан башлыгы Радий Хәбировтың грантына лаек булгайны. Әлеге мәлдә улар үзләренең проектын тормышка ашыру өстендә эшләй. Каменск-Уральский каласының милли мәдәниятләр үзәгенә башкорт телен өйрәнергә теләгән төрле яшьтәге милләттәшләребез атнаһына 3 тапкыр йыела. Улар туган телдә өйрәнүче башлангыч төркем, укытучылары Силәбе өлкәһе Коншак районы Бүре авылыннан. Дәресләр факультатив формасында бара. Башта дәресләр барды онлайн режимында. Хәзер без онлайн режимда дәвам итәм. Үзебезнең группалар бар, Word буенча. Хәзер офлайн режимда ла үткәрәм дәресләр. Укучылар 3 төркемгә бүленгән. Онлайн дәресләргә өлкәнең төрле калаларыннан да кушылалар. Ошо проектты тормышка ашыру вакыты үтеп китһә дә, уның авторлары улар Свердловск өлкәһе башкортлары курултайы һәм милли мәдәниятләр үзәге җитәкчелеге дәресләрне туктатмаенча дәвам итү яклы. На связи у нас Кировоград, Красноуфимск, Слесек һәм башка калалар да безнең төркемгә инеп онлайн дәресләрдә катнаша. Уларны тарату өстендә эшләй. Тәҗрибәне артабанда дәвам итмәкчебез. 2001 елдан 2010 елга тиклем Свердловск өлкәһенең Шәккүр, Үрмәкәй, Өфе шигъри мәктәпләрендә башкорт теле туган тел буларак укытылган. Хәзер төбәктә башкорт телен якшәмбе мәктәпләре һәм төрле грантлар аша якланган проектлар буенча өйрәнү көн тәртибенә сыга. Безнең постоянно башкорт телен укыны. Как региональные компоненты бетерделәр безнең Россиягә, так безнең башкорт теле бетте. Вот хәзер яңадан башлайбыз, Аллага шөкер. Верхний пешмала, если воскресный мәктәптә адак яңадан алсак, бик яхшы булыр иде. Каменск-Уральский каласыннан тыш Свердловск өлкәһендә башкорт теле һәр кеше Юмаһаин Башкортстан мәгариф һәм фән министрлыгы оештырган онлайн дәресләр буенча ла өйрәнелә. Унда инде туган телдә өйрәнүчеләр ханы тиктәләп кенә түгел, йөзәрләп ханала һәм уларның географияһы ла киңәя. Ырымбур, Курган, Силәбе һәм хатта океан аръягы илләреннән дә башкорт теле дәресләренә кушылалар. Димәк, һәгымта бер, туган телдә өйрәнүгә сиктәр юк. Рәшидә Ишембәтова, Эдуард Гайнанов, Яңалыктар, Екатеринбург. Родина кинотеатрында Саттар Нәфис фильмының исем туйы узды.